Яшел үзәннең 10-нчы гимназиясендә Каюм Насрый исемендәге халыкара яшьләр фәнни практик конференциясе булып узды. Киң кырлы эшчәнлек алып барган мәгърифәтченең дәвамчылары белән Мөршидә Җиһан аралашып кайтты. Татар халкының мәгърифәт бишеге Каюм Насрыйга багышланган 22-нче фәнни-гамәли конференция 10-нчы гимназиядә башланып китте. Каюм Насрый урамында урнашкан 10-нчы гимназиядә якташлары олуг мәгърифәтчегә багышланган конференция 5 еллардан бирле үткәрелә. 2016 елдан башлап ул халыкара дәрәҗәдә уздырыла. Хәзер бит хәлебез теге авыр милли мәгариф буенча телебезне саклау, әле ул вакытта алай булмаган. Һәм аннан икенчедән менә халкыбызның теге рухи мирасын, тарихын, моның башкаларын берлектә өйрәнү, аларның теге чыганакларны өйрәнү һәм үзе башлап күрсәткән. Аннан менә тәрбия, әхлакый инсани тәрбия. Бу бит җитми инде тормышыбызда. Хәзер менә шушы аның хезмәтләре тулы бер энциклопедия кебек. Аларны теге укыган саен үзеңә гыйбрәт аласың. Шуңа күрә мондый чараларның оештырылуын мин бик тә кирәк дип табам, бик тә зарури файдалы дип табам. Фәнни-гамәли чараның пленар өлешендә катнашкан кунаклар әлеге конференциянең сәләтле яшьләрне барлау, аларның үсеше өчен шартлар тудыруда әһәмиятен билгеләп үтте. Үземнең вазифаны үтәгән вакытта төрле аудиториядә булырга туры килә. Каюм Насрый эшчәнлеге кебек фәнни тикшеренү юнәлешләре дә бик күп төрле булды. Конференция безнең 22-нче тапкыр үткәрелә һәм аның географиясе елдан-ел үсә. Сез менә бүген пленар өлештә күргәнчә, безне бүген сәламләде бөтен регионнарда урнашкан Каюм Насрый институтының галимнәре. Татар, рус филологиясе, туган якны өйрәнү, география, биология һәм башка бик күп юнәлештә секцияләр эшләде. Biz моның беренче көннәреннән шушы конференциядә катнашабыз. Инде бик күп укучылар шушында чыгышлар ясап, фәнни эшләр белән чыгышлар ясап, үзләре бүген көндә галимнәр булу дәрәҗәсенә ирештеләр. Һәм инде мин менә бүгенге көндә Васильеваның 3-нче номерлы мәктәбендә эшлим. Инде әйбәт кенә катнашырбыз дип уйлыйбыз, матур гына уңышларга ирешербез дип инде шунда өметләнәбез. Һәр ел конференциягә өстәмә үзгәрешләр кертелә. Гаилә елы булуын да искәрттек конференция эшендәге гимназия җитәкчелеге. Безусловно, у нас есть классическая работа секций. Безнең гимназия яшел үзәндә бик күп чаралар уздыруы белән аерылып тора. Әлеге конференция алар арасында аеруча киң танылганы. Без Каюм Насрый исемендәге премиягә дә лаек булдык. Максатыбыз фәнни тикшеренүләргә иҗади юнәлеш бирү, Идел буе халыкларының фәнни-мәдәни мирасына кызыксыну уяту. Мы идем в ногу со временем и открыты ко всем изменениям. Фәнни эшкә бәя бирүчеләрдә дәрәҗәле галимнәр, ат казанган укытучылар. Барлыгы 800ләп эш кабул ителеп, шуның 200дән артыгы икенче турга узган. Икенче елга Каюм Насрыйның тууына 200 ел тула. Димәк, 10-нчы гимназия юбилейга зур әзерлек белән килә. Мөршидә Җиһан, Александр Ишоткин, Татарстан яңалыклары.